Республика күләмендә иң яхшысы дип танылган буа якташлар җәмгыяте үз төбәген кайгыртып яшәүче ярдәмчел, ватанпәрвәр райондашларын, авылдашларын Казанга җыйды. Якташлар очрашуыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Очрашу шатлыгы белән уртаклашу ишек төбенән үк башлана мондый чараларда. Бер яктан сыйныфташың килеп сарыла, икенче яктан авылдашың улда түгел бер артлы күренекле шәхесләр белән күрешкәч, безнең якташ бит дип горурланып куясың. Горурланыр шәхесләре бик күп буалыларның. Kim bilen gene uçrasang da, nindidir bik kirekli can için, akıl için, an için kirekli sözler söyleşile. Tuğan yaklarını iske çeresine, tuğan yaklar indi özünüz bilesiz. Anda balaşak ütken, balaşakta in yakşı, in batur, in izgi tilekler şul balaşakta tuğa da ömür boyu üse, hem tuğan yakka rahmet bulup cibiş bire. Benim için bu ol bik mühim. Ben de tuğan, bu mena her biri dert biri, mene şunday yukarı derecede işlevim. Bu'nun da kuşlaşı var. Mene büyüğüneli bu'dan bir avtobus bağlar kilip gitti, okuşular mekteplerden gelecekler bizde okurlar mümkün. Respublikada birinçilerden bulup uyuşkan cemiyetinin iş tecrübesi listelegen yıllar bilen sınalgan. Onu bir kişide silep bitirüle mümkün tügül. Şuna da başkarılgan işlerge hesap bularak yaktaşlarga biz bit buğa jirinden dip atalgan film takdim etildi. Yalğız tügül kişi bir kayşanda yaşaganda gaziz milleti. Якташлары булса, шурдашлары, туган җире булса терәге. Буа якташлык җәмгыяте 7 төрле юнәлештә даими эш алып бара һәм аларның барысы да диярлек район хакимияте белән берлектә башкарыла. Хөрмәтле дуслар, кадерле якташлар һәм кунаклар. Буа муниципаль районы башлыгы Ранис Камардинов билгеләп үтүенчә, буа якташлыгы җитди иҗтимагый оешма буларак абруй казанган. Туган якның үсешенә бергәләп омтылуыбызның нәтиҗәсе дә саллы булыр. Ирешелгәннәре дә аз түгел. Шуңа да Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр шурасы үткәргән конкурста ел сайын диярлек буа якташлык җәмгыяте республика күләмендә иң яхшысы дип бәяләнә. Алар беренчеләрдән булып биткән авылларның урынына haykeller koyu, bu çından da bizning mene tradisiyalar saklap kalıda yüzünden bir zor ilişki tatırgan vakıga libetesi kilebildiğinde. Bu işlerinin biz bu aralar deyip, kökürek soğup, biz buldurabız deyip yaşaga hakları var. Буа энциклопедиясын бастырып чыгару үзегенә дә бәһаләп бетергесез хезмәт. Бакый ага урманчының исемен мәңгеләштерү юнәлешендә дә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов дәрәҗәсендә максатчан эш алып барыла. Буада Бакый урманчы музейын төзүгә 250 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Проекты да әзер. Шулай ук Бакый агага багышланган бер юлы 4 китап нәшр ителгән. Бакый аганың шигырьләр җыентыгы беренче тапкыр басылып чыкты, икенчесе дә тиздән әзерләнеп. Шушы эшләрне башлап йөрүчеләрнең барысына да рәхмәт хатлары тапшырылды. Буа якташлык җәмгыятенең үз алдында торган күп кырлы бурычлар һәм проблемаларын уңышлы хәл итәргә сәләтле булуы, яшьләрне җәлеп итүе билгеле беренче чиратта аның җитәкчесе Ирек Закировка бәйле. Бер-беребезне белеп, бер-беребез белән аралашып, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәргә дип оештырдык. Инде җырлар узгач, бүтән төрле юнәлешләрдә районга ярдәм итү, ятимнәргә, мәчетләргә, ширкәтләргә ярдәм итү дигән тарихны идәне китап бастыру һәм башкалар шундый юнәлешләрдә эшли башлады. Тәҗрибә еллар дәврендә җыелды. Әлбәттә, бергә эшләгәч, күмәк көч күл күчерә. Чаллы шәһәрендәге якташлар җәмгыяте вәкилләре дә Ирек Закировтан үрнәк алып эшли. Чын күңелдән шатланып киләбез, үзебезнең якташлар белән чыгышырга, bu ахалларын biz эшеп торырга, үзебездә булган яңалыкларны җиткерәбез үзебезнең туган җиребезгә. Һәм дә бездә ел сайын Чаллыда, Чаллы шәһәрендә буа җәмгыятенең кичәләрен үткәрәбез. Игелекле якташ дип аталган буа якташлык җәмгыятенең махсус бүләгенә лаек булучылары да дистәдән артык. Эшли дә белә, эшләүченең кадерен дә белә буалылар. Ямалдинов Фердус Салихович за большой личный вклад в развитие татарской литературы. Һәр районның иң зур байлыгы аның халкы. Шуннан да менә без буалар белән бик горурланабыз. Ни өчен? Буаларның менә шушындый мәхәббәте, шушы кичә
туган якларына. Ул елдан-ел үсә бара. Моны мин ничен әйтәм? Менә карасак буада соңгы елда гына бик күп объектлар, төзешләр матур икән. Менә шул ал инде күз алдына китермәгән шундый биналар аякка басты. Якташлык җәмгыяте районның Чуаш милли мәдәни үзәге белән дә уртак эшчәнлек алып бара. Нинди генә чара оештырсак та, буа якташлык җәмгыяте ярдәм итә. Якташыбыз Иван Яковлевның тууына 175 ел тулу уңайыннан юбилей чарасы үткәрдек. Тиздән аңа багышланган һәйкәл ачабыз. Бәйрәм концертында буа җирендә туып үсеп танылу алган артистлар да үзешчән сәнгать әһелләре дә чыгыш ясады. Туган ягым, минем буа ягы, табигатының гүзәл почмагы. Күңел шатлана, аяклар үзеннән үзе бийде, якташлар очрашуына килүчеләр. Мен үзем буа районы Eski Çeçelavunda туганмын. Бүгенде Казанда яшәмендә. Аллага шөкер, barda ev barda yaxşı dep etirgede bolan balalarım üstü, anaklarım üstü. Şulay da menen kaymına, menem de kili bütün şunu hallere hadi. Bik sağınıp bildik. Mene indi bir gel görüşüp durmuşsun. Yigirip avulga koytasın, yigiresinde tağın Kazan'a gidip barasın. Emunda indi mene yaktaşlarını gördük. Mene şunun kadar yakat, şunun kadar künelli. Mene her bir bu rayonunda yaşayışı yaktaşlarıma, milletteşlerime, jitekçilerge Allah rahmetini eytem. Mene mındı uçraşılar bulsun idi o. Bir görüşüzü kağınlar bir. Якташлык җәмгыяте эшчәнлегенең яңа юнәлешләрен билгеләү максатында гына түгел, читтә яшәүче якташларны күрештерү, аларның туган якны сагыну, җирсү хисләрен басу җәһәтеннән дә гаять әһәмиятле мондый очрашулар. Күмәк аралашу үзе бер тарих. Якташлар очрашуы кичәсенең исеме дә җисеме кебек, бер күрешү үзе бер гомер дип аталган иде. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.